Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilar. Tataristan 24 kanalında турыдан-туры эфирда мәдәни оғырту тапшыгы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Оның исемен ишетүгә бик күпләрнең күңелендә әрем исе, әрем тәме дигән көй яңгырый башлыйдыр. Аны Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театрының моңлы сандугачы дип атыйлар. Җыр ул минем күңел халәте. Күңел тулса да җырлыйм мин ди ул. Сүзем Татарстанның халык артисты Әсхәт абый Хисмәтов турында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Хәерле көн, исәнмесез Әсхәт абый? Хәерле көн, Гөлүсә. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне күрергә без бик шатбыз. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт. Баштан ук әйтеп куям, чакыруыгызга бик зур рәхмәт, ярыймы? Ярый. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Әсхәт абый, әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең иҗат юлыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәт бала чактан җырчы булырга хыяллана. Театр турында уйламый да. Илһам Шакиров иҗатына гашык булып үсә, аның бөтен репертуарын өйрәнеп, җырлап йөри. Тик язмыш юллары башкача язылган икән шул. Армия сафларында булып кайта, төзелештә хезмәт куя. Эше белән параллель рәвештә үзешчән сәнгать осталары клубына йөри. Шунда егетнең җырлавын очраклы гына ишетеп алып, Марсель Сәлимҗанов белән таныштыралар. Әсхәт Хисмәт театр дөньясына урау юллар аша килә. Аннары инде 50 елга якын Камал театр тамашачыларын, бар татар халкын иҗаты белән сөендереп яши. Безнең Татарстан 24 телеканалын караучылар аны халык зирәклеге тапшыруын алып баручы сыйфатында да яхшы белә. Әсхәт абый, театрга килгәч, беренче елны ук сезгә җырлы рольләр бирә башлаганнар икән. Әйтик, Хәй Вахитның Талак-талак спектаклендә Мирсәет роле, аннан соң инде Ринат абый Таҗетдинов сезгә Диләфрүздән 4 кияү спектакленнән Җәмил ролен бирә. Бу инде аның үз роле, шулай бит? Үз роле бик гөрләп бара, алар үзләре белән дә. Алар Марселя белән ничек сөйләшкәннәрдер, анысын әйтә алмыйм. Ул инде яшь артистка тагы бер җырлы роль булды. Мин рәхәтләнеп ул ансамбльгә кирип киттем дип уйлыйм. Бик зур рәхмәтле мин Ринат абыйга. Ринат абыйның почерксы бик матур. Мин ул дәфтәрне хәзердә саклыйм. Bütün repliksин, bütün ниләрен, выходларын, bütün нәрсәсен язып, менә шулай дип Ринат абый мине шулай кертеп җибәргән иде. Бу инде яшь артист өчен зур горурлык булгандыр, шулай бит? Әлбәттә, инде әле сразу ул роль белән без үзебезнең Чаллы якларында җөреп кайттык, Әлмәт, Түбән-Кама, Чаллы. Аннан соң шул Талак-талак һәм дә Диләфрүз дә барды Урта Азияга. Шунда җөреп кайттык менә бүтән җирдә. Ул вакытта хәзер инде Астана дип атала, Селеноградта да булдык. Ташкентта, Алматада, Ошта, Фрунзеда менә бүтән җирдә булдык. Һәм дә мин шунда Җәмилне уйнап кайттым менә. Әсхәт абый, менә сезнең Җәмилегез Ринат абыйныкыннан аерыла идеме? Уйланганыгыз бармы бу хакта? Ул турыда уйланмадым инде. Ринат абый ул өлкәнәйдем дип әйткәндер инде. Мин шулайдыр дип уйлыйм. Мин өлкәнәйдем, миңа инде китәргә кирәк дип. Ләкин ул барып бер кая китә алмады. Шунда ук Диләфрүздә Галим абыйны уйнарга насыйп булды анарга. Аннан соң шул ук Диләфрүздә барып уйнап җирде әле ул. Аннан соң Камал театры труппасы яңа бинага күчкәч, сез инде аңа Зәңгәршәлдәге Булат роле белән кергәнсез икән. Бу да инде шулай ук сезнең өчен зур горурлык булгандыр. Зур, әлбәттә. Ул бит инде ул Булатлар санаулы гына, алар менә кулдагы. Менә театр тарихында ничә Булат? Театр тарихында иде санап киттек. Син әйтеп карап бар менә. Кәрим абый Тинчурин, әйме? Азат абый Аббасов, Айрат абый Арсланов бер китап уйнаган. Мәсхүт абый Имашев, Наил абый Аюпов, Әсхәт Хисмәт, Нариман Гарифуллин, Рамил Төхвәтуллин, Ирек Кашапов уйнап алды. Хәзер Ришат Әхмәдуллин. Менә ул кеше Камал театрында. Менә шул. Бу инде барлык ир-ат артистларының иң көтеп алган рольләреннән берсе дип әйтергә кирәк. Инде бит менә 2026 елда Зәңгәршәлнең язылганына да 100 ел була. Бу бит инде bütün кешендәнең кая өтеренә кадәр bütün сүзләрен белә, нитә карый, әмма дә ләкин карыйсың, халык шыгрым тулы. Мин әле театр училищесында укыганда ук, минем Марсель абый шушы Зәңгәршәлдә урман
көрінішінде, орман сәхнәсінде мені шәкірт жырын жырларға кіртіп жіберген еді. Анда шәкіртіне Бари Абай Әшірапов ойнайды, жырын мен жырлай тұрған едім шәкірт жырын. Житәселәй жерге житәдәгіне алмай міне сол жырыны жырлайым. Енді Зәңгәр шәліне 37-ші жылда Кәрім Тинчуринні қолға алғаш, Зәңгәр шәліні чүріп қалдыралар сахнадан. 19 жылдан соң 1956 жылда Зәңгәр шәл қабат сахнaya қойта Кәрім Тинчуринні оқылағаш. Аны Шерияздан Абай Сарымсақов сахналаштыра. Хамда міне шушы орман пәрдесіндегі шәкірт жырын жырларға Шерияздан Абай Қазан консерваториясының 2-ші курсында оқушы Илхам Шакировны шақыра. Спектакль ой бойы аншлаг белән бара, име? Аншлаг белән бара. Илхам абыйны күн сайын шушы шәкірт жырын 2 тапқыр қол шабып жырлата торган балалар. Бу белем өлкән артистлар белә, нәрдә миңа ышанмасаң сорарга мөмкин. Һәм дә шушы орман сәхнәсендәге биюне дә 2-шәр тапқыр кабатлата торган булганнар. Бердән җабалар һаман халык кул чаба. Ашалар тагы бийтәләр шушы нине. Илхам абый да алга таба барырга кирәк. Пол чабып торгач битәл сөйләп тә булмый, нитеп тә булмый, шаулатып. Илхам абый тагы бер кат шул 2 тапқыр җырлый торган була. Ондан соң шундай сорау бирәсем килгән иде. Менә миңа калса, театр артистларының җырлаулары ничектер гадәти артистларныкыннан аерыла кебек. Аларның ничектер тавышларында тормышчанлык та, ихласлылык та, ниндидер бер сихрилек бар кебек. Менә бу фикерем белән килешәсезме? Килешәм. Ни өчен дисәң, бу бит инде образда җырлыйсың син. Образда булгач, ул анда нәрсәдер барыбер ышандырып җибәрә. Менә мин инде шаккатан менә бер җырга Ислам апа Мәхмүтованың Кырказлар артыннан җыры. Ул бит инде анда күпме генә кеше җырлап карады, барыбер әйбәт җырлыйлар. Теге үпкәли күрмәсеннәр. Әмма дә ләкин Ислам апага шушы образдагы җыр белән җитми. Менә шул ул спектакльдә карагач, менә шуларга кирип китәсең, шул Кырказ артыннан очкан шикелле буласың, менә шундый халәттә буласың. Монда инде Булат җыры да шулай ук халыкчан, Корырмандагы җыры да аның шулай халыкчан бөтенесе шундагы нине халәтне аңлата, нитә шуңа образда җырланган җыр, һәм дә спектакльдә җырланган җырлар күбрәк халыкка кирип китә. Әсхат абый, менә тиздән Камал театр труппасының өр-яңа бинасы булачак бит инде. Менә әлеге бинага кергәндә дә шулай ук музыкаль роль белән керергә насыйп булсын. Ой, рәхмәт, рәхмәт. Инде без карт кеше анда мөнәҗәт җырлап кирсәк кенә, инде мөнәҗәт җырлап, бәйтләр җырлап кирсәк кенә. Исән-сау дөньялар тыныч булып кирергә язсын. Күрергә насыйп булсын. Күрергә насыйп булсын. Әсхат абый, аннан соң әңгәмәләрегезнең берсендә хәзерге җырларның берсе дә минем күңелемә керми. Алар ничектер бер-берсенә охшаш дип әйткәнсез. Бу нәрсәгә бәйле икән? Әйтә алмыйм инде, мин теге элеккеге борынгы артистларын тыңлап үскәнгәдер, алар җыры белән сугарылганга күрәдер бәлки. Аларның һәрбер җыры, һәрбер сүзе, ул вакыттагы җырларның сүзләре, ниләре бөтенесе күңелгә ятта, шуңа күрәдер бәлки дип әйтәм инде. Ел кичкенәдән сеңеп калган миңа. Без бит инде яшьтән үк авылда, авыл уртасындагы репродуктордан җыр тыңлый идек. Башта Башкортстан артистлары җырлый, без көтү куганда, аннан без мәктәпкә барабыз, үзебезнең Татарстан артистлары җырлый. Ул вакытта инде артистлар да хәзерге кебек меңәрләгән түгел, алар санаулы гына, һәрберсенең үзенең тембры бар, әйтик менә Илхам абый үзенчә, Таһир Якубов үзенчә, Рәхим Калов абый үзенчә, Әлфия апа үзенчә, Фәрид апа үзенчә, Вафира Гыйззәтуллин үзенчә, аннар инде менә Зөһрәләр китте, алар үзләренчә менә шулай. Инде хәзер бит кимсең әле бу ди, кара, бурык тавышы да шуның кебек нәрсә. Моны белмисең дә, исемнәрен дә белмисең. Мин теге нитеп әйтәм түгел. Аларның да матур-матур җырлары бар. Әмма дә ләкин менә гел күңелгә кирип калырлык түгел. Әйтик менә мин Илхам Шакировның 50 еллык юбилеенда бер җыр ишеттем, опер театрында булды ул. Бер җыр ишеттем, ул Кәүсәрә Шафикова сүзләренә китмә дип аталаймы? Менә ул күңелгә кирип калды. Әле мин аның сүзләрен әйтә алмам, но кие кирип калды. Мин шулай әкрен генә урамда йөрим, әкрен генә җырлыйм. Мин һәрвакыт үзем шулай җырлап йөрим. Эшкә барганда, кайтканда да, инде гастрольдә булса, мин урамга чыгам, вакытлар ниләр арасында рәхәтләнеп кычкырып җырлап йөрим, бик катты тавышка. Кайбер кеше молодец ди, кайбер кеше баш бармагын күрсәтеп китә. Кайберсе бу нинди ирек кеше икән дип карап кала инде. Менә шуңа күрә, тегеләрнең җырлары алар менә яшьтән сиңгән. Шуңа күрә шулайдыр бәлки. Әйтик, мин бердә жаратмыйм инде менә
бұзғандарын сарманны, аршаны бұзғандарын жаратты. Яңартуға Яңарту қаршысыз, керектір бәлки, аны жаңартмыша мотор иттіріп жырлап бер, мен көңілім болыр, мен үлкен кішіде қара нешік мотор жырлай болды яры. Жеріне жеткіріп. Жеріне жеткіріп. Анда нәрсе енді, бұрғалана башласаң бүйті, аршадан да бұрғалана түгіл, анда мұңлы, анда мағыналы сөздер бар. Әйтек анда, мен бір тапқыр Камал театры сезон ашылғанда, театрда түсірділер мүсің, телестудияда түсірділер мүсің, жырладым аршаны. Ярар қайттым, тігілей бұлай сөйлешіп отырабыз, табын артында да. Әйте, онда дей, аршаны дей, мұңланып жүрдің дей, нешлеп, нең бар дей, қайғың бар дей. Анда башқа қасырет келгенде шешімнен yollar салам деген сөздері бар, сондай. Нендей қайғың бар дей, мәйтем-мәйте бір, нендей қайғым жоқ. Әтеге, ол не жыры шамаған, әне әйте нешлеп дей, мұнда бейтінде мәғін әсіз сөзінің мәне сондай. Әйтек, андар Шамил Абай Ахмаджанов жырлай, арша аяқлары тұман, шол тұманнар артында сіз достылап тұрған сыманды. Мен әбейт нешек маттыр сөзлері де. Шоңа көре, әліккі жырларалар көңілге кіріп қалған еш шақта. Әсхат абай, менә 15 май көнне Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында оркестр белән берлектә бик матур, зәвыклы концертыгыз булып үтте. Инде концерт үткәнгә шактый вакыт узса да, тамашачылардан җылы кайтавазлар әле дә килеп тора. Менә үзегез әлеге концерттан нинди хисләр белән кайттыгыз? Мен башта қорыққан едім енді әлбәтте. Андан соң баштауға айтып қоям, мен анда өзімнің жырлайшы келген жырларını жырладым. Әйтек, қандыр бойын Марселяви Яратайы аны жырлағаным да бар енді. Батыржан Арысын жырлағаным жоқ, мен аны жырлайсы келді. Андан Сандуғашыны жырлайсы келді. Hem de енді Татарстан тұрды, Татарстан Республика менің Татарстанны жырларға міне жараттым енді шоғы, міне туған жерім Татарстанны шоғы жараттым. Шушы көңілге анарсың Фаил Шафиғуллин сөздеріне жырлана тұрған жырыны бек жарата тұрған ем, анда қышқыра тұрған жері бар. Шушыны бек жарата тұрған ем. Қара есімін ұнттым енді. Хайырлы болсын. Міне шушы жырларына мен Булат біле сөйлештік те енді. Анда оркестрда ноталар да жоқ ел. Булат ноталарын тауып, мектеп Сандуғашыны менің анализға ясадылар, ярақлаштылар, ярақлаштырып ішләділер. Оркестр тырышты, мен де өзімше тырыштым. Ханда халыққа да айттым, мен өзімнің жырларға тілеген жырларын бүгін жырладым. Сізге рахмат, шылай қаршы алғаныңызға деп айттым мен алға. Бек зор рахмат. Концертқа келгеніңіз үшін шылай ұшырашуға насип болсын, Алла берсе, Алла берсе. Әміне бұл күнге қадәр оркестрға қосылып жырлағаныңыз бар еді ме? Оркестрға қосылып біз бетінде сахнада жырлаймыз. Әйтек Жоқ, бұлай, мұндай концерттарда деп айттым. Жоқ, анда теге Мирас ансамблі, инструментальный ансамбль гынансы, анда баян да инде гитаралар, ударниклар, флейты, скрипка, мұндай көлемлі оркестрға қосылып жырлағаны, шушы Булат Шәкір жыры, Булат жыры, Орырман жыры, шулар ғына ансы сахнадан инде. Қазан сөлгесіндегі жырлар шул оркестр білән анда міне, шулай ғана, айлай, артта оркестр отырып, сен алда, дирижер сен алда, не селкеп, алай жырлағаным жоқ. Менің өзім қорықтым да енді. Не үшін десем, менің беттейінде музыкал білімім жоқ. Мен керек бұл қай вақытта міне сузасы келеді, сузып жіберем мен жырыны да. А уже анда тігінде уже дальше кетерге керек екен, әлі тыңдалырға керек шулары да. Міне шынысынан мен қорықтым енді, Булат айта, әти бұршылма, барсы да айбет болады деп. Һәм шулай келіп шықты да. Булатқа бек зор рахмат, мен рахмат айтам, ғұрурланам оның біле. Ол бек қатты тырышты. Ол үйде де, давай мұны бұлай айтабыз, давай бұлай айтабыз. Сузма, қышқыра, айтабыз бұлай. Үйде біз репетиция ясадық. Анар сен оркестр біле ясадық. Енді олар нәрсе айткендердер, мен өзім қанағат қалдым. Мен ол концертта болдым, мен қалса барсы да жоғары дәрежеде рахмат. Менә шушы урында әлеге концерттан сюжет қарап өтсәк, мен қалса бик урынлы булыр. Қарайсың. Әлеге матур хисләрне тагын бер кат искә төшереп үтик әле. Игътибар экранга. Күптән түгел Салих Сәйдәшев концертлар залында Әсхат Хисмәтнең әрем исе, әрем тәме дип аталган концерты гөрләп узды. Әлеге кичә татар классик музыкасын сөючеләр өчен зур бер бәйрәмгә үрелде. Замечательный вечер, и мы выступаем с замечательным артистом театра Асхатом Хисматовым. Это для меня лично большая честь. Очень интересная программа.
из самых известных и арий спектакля, и из арий наемщика будут. Народные песни мы специально переложили для оркестра. Концертта жырмың татар классик әдипләренең шигъри юллары белән үрелеп барды. Тамашачы мондый зауыклы кичәләргә сусаган икән. Алкышлар шул хакта сөйли. 57 ел бергә эшлибез. Бу әле шәкерт вакытында гына мин театрда дирижер булып эшли башлаган. Кыскасы, менә 60 елга якын Әсхәт белән дөнья гизәбез. Әсхәтнең бөтен мотор җырларын мин өйрәнеп алдым. Ул миңа бик зур ярдәмче булды. Татар халык җырларын, татар композиторлар җырларын. Ул андый артист, драматический актер һәм җырчы артист бик сирәк. Әти ул өндәүче татар моңына, татар көенә, татар теленә мәхәббәт уятучы. Менә әтигә мин шуның өчен бик рәхмәтлемен. Әтинең карашы ул бик консерватив. Мин инде ниндидер рәвештә заманча карарга тырышам. Әтине кайвакыт өндәп тә җибәрәм инде, син мәйтәм алай борчылма, чөнки һәр заманның үз җырчысы бар, үз җыры бар. Менә без кайвакыт уртак фикергә киләбез инде. Ләкин әти барыбер үз фикерендә нык тора. Хатирәләрне яңарттык. Рәхәт булып китте. Әсхәт абый, менә әйтеп үттек бит инде, сезнең репертуарыгызда халык җырлары да, спектакльдән җырлар да һәм шул ук вакытта Илһам абыйның җырлары да бар. Шуны да әйтеп үтәргә кирәк, сез бит әле Илһам Шакиров исемендәге республика премиясе лауреаты да. Без сезне ихлас күңелдән котлыйбыз. Менә шушы бәйге турында да сөйләшеп үтәсе килә. Бәйгене игълан иткәннәр дә инде безнең завтруппа бар бит, Исрафил. Исрафил әйтә, Әсхәт абый менә шундый нәрсә ди. Соң мен әйтәм, мин бит инде ни түгел, әйдә тутырып карыйк әле, җибәреп карыйк әле ди. Менә Исрафилга бик зур рәхмәтле, аннар Гөлнур апаңа бик зур рәхмәтле. Алар бөтен документларын мин үзебезнең концертта булган репертуарларын китереп бирдем. Анда мин дискларны чыгарганда 2 диска да һәм дә бер концерт булды, шундый ни эшләдек инде. Анда бөтенесе булмаса да әйтик 18 җыр җырлаганмын икән, әйме? Шуның унысы Илһам абый репертуарыннан. Менә шулай китереп бирдем Исрафилга да. Исрафил язып бөтен нәрсәне, дискларны җибәрдек тә, менә шулай килеп чыккан. Мин комиссия членнарына бик зур рәхмәтле, шулай минем иҗатымны шулай бәяләгәннәр өчен чын күңелдән рәхмәт. Халкыбыз Илһам абыйны онытмаска тиеш. Аның җырлары безнең күңелләрдә һәрвакыт яңгырап торырга тиеш. Мин моңлансам да, көлсәм дә, гел җырлап йөрим мин үзем. Шуңа күрә бер качан да мин ниткәнем юк. Рәхәтләнеп җырлап йөрим. Менә Илһам абыйның истәлекләрен барлаганда, аның шундый бер фикеренә тап булдым. Ул булай дип әйтә. Әгәр кеше күңелендә бер генә тамчы булса да моң яши икән, димәк, әлеге кеше бер кемгә дә явызлык кылмаячак ди. Менә бу фикерне хуплыйсызмы? Бик хуплый, монда бит инде бу яхшылыкка өндәгән. Илһам абый бит ул үзе шундый кеше. Ул менә киң күңелле. Мин башта таныштым, мин Төзүчеләр культура сараенда таныштым. Мин монда килгәч инде концертларына йөри идем. Аннан соң мин әйтәм, Төзүчеләр көнендә шушы Ерек мәйданында түгел инде, Советский площадьта анда Төзүчеләр культура сарайы бар. Хәзер Сәйдәш дип атала. Аны Сәйдәш дип түгел, Сәйдәш исемендәге Төзүчеләр культура сарайы дип йөртергә тиешләр. Шунда чыкмыйлар, концерт бетте, бөтен кеше таралды, көттәм, әллә әйтәм, арттан чыгып киттеләр. Юк, бер заман чыктылар. Шунда менә килеп, бөтен ниемне җыеп, Илһам абый менә шулай, менә мин әйтәм, шундый кеше танышып, аннан алып кайтып киттеләр алар кунакка, теге эш беткәч уйнарга ярый дигән кебек, әзрәк шундый банкет кебек әйбер ясадылар. Мин шуннан танышып киттем. Бу инде җылы истәлек булып, җылы истәлек булып санала. Мин инде гел шунда җырдым, бөтен концертын төзелештә эшләгән чакта мин Казандагы бер концертында калырмый торган идем. Бер җырында чәчәк менгерә торган идем. Анда ни дигән бер кыйдаш дигән җыр бар. Эй, кыйдаш. Чәчәк кыйдаш килгән дип сразу
халыққа ишетелмейді, ол миңа шындай, қайдаш келген деп шылай қауышалай. Башта мен ақша төлеп жүрдім, андан соң танышып кеткеш, енді міне анда Ерік Галимовның легендар баяншысы Өмір Бояның белән эшләде, аларның әти-әниләре белән беренче рәттә бушка отырып карый торган икән, шундый хатирәләр. Әсхат абый менә бүлдерәм инде сезне. Шубыз ахырына якынлашып килә, бәлки ярымисе җыры белән тәмамларбыз. Шулай дип әремисе дисеңме? Мин бүтән җыр җырламакчы. Әйдәк залайса башкасы. Ну, ярар, син сорагач инде әремисе булсын. Кайтсам әгәр авылыма, чыксам әгәр болыннарга, әремисе әрем тәме элек йөргән урыннарда. Тыныга бирми әремен әренең әле исе, әле тәме, мине генә әрне тәме, әрем исе, әрем тәме. Тыныга бирми әремен әренең әле исе, әле тәме, әллә инде мин үземдә, шул әремнәр хәлендәме, әллә инде мин үземдә. Шул әремнәр хәлендәме. Бик зур рәхмәт, Әсхат абый. Менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә сезнең белән бәйле бик күп язмаларны барлап чыктым. Һәм шунда бер тамашачыгызның мондый бер фикеренә юлыктым. Ул булай дип язган. Әсхат абыйның бит аның сөйләшүләре дә башкаларныкыннан аерыла. Ул үзебезчә халыкчан дип әйткән. Мин дә менә әлеге сүзләр белән килешәм. Сез чыннан да халкыбызның яраткан артисты, киләчәктә дә милли сәхнәбезне балкытып, шулай матур итеп иҗат итәргә насыйп булсын сезгә. Җыр моңнан аерылмагыз. Рәхмәт Гөлшә матур сүзләреңә. Сиңа да шулай матур иттереп эшләргә, матур иттереп тапшырулар алып барырга язсын, безгә карарга насыйп итсен. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Исәнлектә очрашырга насыйп булсын. Амин, бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.